Күрәмсез эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада Әлмәт санитар-экологик 2 айлык нәтиҗәләре буенча призерлар рәтендә ул үзәге шәһәр статусында булган муниципаль район номинациясында 2нче урынны яулый. Җиңел һәм уңайлы форма, камилләштерелгән бронежилет Татарстан контрактчыларына яңа экипировка тапшырылды. Лениногорскилы Бөтендөнья матурлык бәйгесендә җиңүче булды. Альминә жюри алдында каракүз сугышчысы образында чыгыш ясый. Әлмәт районы санитар-экологик 2 айлык нәтиҗәләре буенча призерлар рәтендә нәтиҗәдә үзәге шәһәр статусында булган муниципаль район номинациясында Әлмәт районы 2нче урынны алды. Безнең районга махсус техника алу өчен сертификат тапшырылды. Апрель һәм май айларында республикада барлыгы 4800 өмә үткәрелде. Ел башыннан Әлмәт юлларында 21 юл транспорт һәлакәте булган, аларның 3-се үлем белән тәмамлана. 2023 елда ЮХИДИ хезмәткәрләре юл транспорт һәлакәтләренең травматизм һәм иң киң таралган категорияләрдәге бузуларның кимүен теркәсәләр дә профилактик эшләрен дәвам итәләр. Җәяүлеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучылар арасында 2нче урынны биләп торалар. 4 ай эчендә алар 2000-нән артык штраф алган. Соңгы берничә ел нәтиҗәләре буенча җәяүлеләр хокук бузучылар рейтингында ышанычлы рәвештә 2нче урынны алып торалар. Юл тәртибе сакчылары хәрәкәтнең яшь катнашучыларына аеруча зур игътибар бирәләр. Ата-аналарыннан да шуны ук телиләр. Обращаю внимание взрослых, что согласно последним научным исследованиям, у детей до 12-летнего возраста значительно сужен обзор. Детям надо в 2 раза больше времени, чтобы получить информацию, которую взрослые люди получают при одном взгляде. Елның беренче кварталында 11 меңгә якын хокук бузуның 2 меңгә якын очрагы җәяүлеләр тарафыннан кылынган. Шуңа күрә бу юнәлештә автоинспекторлар көчәйтелгән режимда эшлиләр. Ел башыннан Әлмәттә 5 юл транспорт һәлакәтендә бер җәяүле һәлак булган, 4-се зыян күргән. Каникуллар башлану белән дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе башка активистлар белән берлектә балаларга һәм улларга юл иминлеге кагыйдәләрен искә төшерергә карар итте. Шәһәр халкы өчен берничә локациядә интерактив нокталар эшләде. Мы тоже поздравляем вашу семью с рождением такого чуда, такой красотки. Желаем вам всего самого хорошего. 1 июнь көнне 3 гаиләгә автобишекләр тапшырылды. Мондый акцияны традицион рәвештә дәүләт автоинспекциясе, юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе һәм Әлмәт хатын-кызлар берлеге белән берлектә үткәрәләр. Очень приятно. С подарками тоже спасибо большое вам. Нет, ничего не знали. Мы даже не подгадывали. Это сюрприз. Первому числу. Так получилось, да. Паркта юл хәрәкәте иминлеге белгечләре, дәүләт автоинспекциясе һәм беренчеләр хәрәкәте гаиләләр өчен квест оештырдылар. 5 өстәлнең һәрберсендә сынау үткән өчен хәреф бирелә. Аннан соң катнашучыларга гаилә сүзен кушарга кирәк. И вот так интересное мероприятие поймали, детям очень интересно, весело. Прошли по кругу, все квесты. Быстро, интересно. Нам очень нравится праздник. Сложнее всего было, наверное, эстафета на память. А так все остальное, физические эстафеты вообще очень сильно понравилось. Спасибо. Да, за вкусные призы и особенно за особый приз. Күңел ачу чараларын улылар өчен дә, балалар өчен дә кызык булсын итеп сайлаганнар, иҗат җимешләрен өйгә алып кайтып китү мөмкинлеге бар иде. Сегодня день, праздник такой, поэтому я выбрал такие яркие цвета. Яшьләр иҗаты үзәге территориясендә конкурс узды. Анда хәрәкәтнең яшь катнашучылары велосипедта йөрү осталыгын күрсәтә алдылар. Ләкин осталар өчен бу ярыш җиңелләрдән булмый. Но мне только шарик перетащить сложно было. Сегодня наша цель призвать и обратить внимание всей общественности к соблюдению правил дорожного движения ради сохранения жизни и здоровья и своей, и, конечно же, детей в первую очередь. Дәүләт автоинспекциясе юлларда сак булырга чакыра, бигрәк тә җәйге чорда. Уважаемые взрослые, я обращаюсь к вам с убедительной просьбой. Провожая несовершеннолетних на улицу, не экономить время и силы на ежедневном напутствии своих детей. Быть внимательными и осторожными. Җиңел һәм уңайлы форма, камилләштерелгән бронежилет, аптечка өчен уңайлы җайланма һәм яңа йокы капчыклары. Буларны барысында махсус хәрби операциядагы хәрбиләргә тапшырдылар. Татарстаннан анда тагын 35 контракт төзегән ир-ат китте.
Яңартылган экипировка барлык контракт төзүчеләргә биреләчәк. Комплектлар хәрбиләрнең теләкләреннән чыгып эшләнә. Бүген 20 позиция тапшырыла. Яңа форма җиңел һәм уңайлы. Аны булдыру өчен оборона сәнәгатенең алдынгы технологияләре кулланыла. Аптечкаларда камилләштерелгән, ул мобильрәк, эчендә жгутлар, авыртуны баса торган һәм канны туктатучы ампулалар, бинтлар, лейкопластырлар, беренче ярдәм күрсәтү өчен кирәкле барлык әйберләр. Люди могут не переживать за комплект, выданный Министерству обороны. Как бы один будет основной, второй запасной, как говорится. Комплект очень нормальный. Начинается вот, когда люди приходят, получают баул, с ними идет представитель, и каждому по размерам выдаются вещи, вещевое имущество. Нуриддин Абдуллаев чыгышы белән Төрекмәннән, Казанда медицина факультетында укыган, гаиләсе һәм балалары бар. Хәрби операция зонасына йөрәк кушуы буенча китә. Задача спасать своих и приехать с победой, с душой и здесь с много медалей. Если Россия нет вот на этом карте, то карты в принципе не существует. Как не ехать из-за того, что держит в принципе карту и экономику? Ленар Фассахов май башында контракт буенча килешү төзи. Башкалар ватанны саклаганда битараф калып булмый ди ул. Кто, если не мы, наши близкие, родные, требуют защиты и помощи. Ведь они живут не только здесь, на всей белой планете, нуждаются в нас. Татарстан рәисе контракт буенча хезмәт итүчеләр өчен бер тапкыр бирелә торган түләүне арттырды. Җәйнең беренче 2 аенда контракт төзүчеләр 700 мең сумга кадәр акча алачак. Гомуми күләме 1 миллионга кадәр җитәргә мөмкин. Бу шәһәр предприятие муниципалитетның ярдәм чараларын исәпкә алып. Бу Татарстан территориясеннән контракт буенча килешү төзергә карар итүчеләр өчен шул ук вакытта яшәү урыны мөһим түгел. Автомат җыеп киртәләр полосасын уздылар. Шәһәр паркында батырлык сукмагы хәрби-патриотик уены узды. Ярышлар традицион, быел ярты йөздән артык мәктәп укучысы һәм урта махсус уку йортлары студентлары катнашты. Барлыгы 13 команда. Катнашучыларга парк тирәли йөгерергә һәм барлык биремнәрне дә үтәргә кирәк иде. Беренчеләрдән булып Калашников автоматын сүтеп җыю. Солдатка корал белән эш итү генә түгел, җитез булу да мөһим. Моннан тыш яраланган иптәшеңә дә ярдәм итү. Хәрби-патриотик уен ел саен үткәрелә. Ул яшь буынны патриотик рухта тәрбияләүнең бер ысулы булып тора. Әлмәттән яшь дизайнерлар, программистлар, мультипликаторлар бүләкләнде. Әлмәт Digital Art фестивале тамамланды. Конкурста катнашу өчен 107 кеше гариза биргән. Шулардан 24 җиңүче сайланган. Бүләкләү тантанасы фабрика яшьләр үзәгендә узды. Аның янындагы мәйданда катнашучыларның эшләрен ярминкәдә сатып алырга мөмкин иде. Бу фестиваль елдан-ел әһәмиятлерәк һәм масштаблырак була бара. Бирдә талантлы балалар җыела, алар үзләрен төрле заманча технологиялар юнәлешләрендә күрсәтәләр. IT-технологиялардан алып, цифрлы график дизайнга кадәр тавыш режиссурасыннан һәм электрон музыкадан алып, видео җитештерүгә һәм анимацияга кадәр. Конкурста җиңүчеләрне бүләкләү тантанасын Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов үткәрде. Ул билгеләп үткәнчә, барлык катнашучылар да чын җиңүчеләр, чөнки алар үз осталыкларын күрсәтә алдылар. Габдрахманлылар Сабан туйга әзерләнәләр. Җирле мәдәният йорты тәрбияләнүчеләре авыл халкының төп бәйрәмендә чыгыш ясаячаклар. Баянда уйнау түгәрәге 2009 елдан бирле эшли башлый һәм шул вакыттан бирле 60-ка якын укучыны чыгара. Җәй көне тәрәзәләр ачык булганда яшь музыкантларны ерактан ук ишетергә мөмкин. Халык мотивлары өчен Рузалия Галлямова җаваплы. Рузалия Галлямова зур стажлы педагог. Ул үзенең юлын пионер-вожатый булып башлый, аннары педагогик югары уку йортын тәмамлый һәм пенсияга кадәр башлангыч сыйныфлар укытучысы була. Ә музыка училищесында укып чыкканнан соң югары сыйныф укучыларында музыка дәресен алып бара. Ул безгә җыр төзергә һәм яшәргә ярдәм итә дигән принцип буенча эш итә. В жизни это пригодится. Бу тормышта файдалы булачак. Күңелсезләнгәндә үз тәҗрибәм буенча беләм, мондый мизгелләрдә баянны алып уйный башлыйсың һәм барысы да үтә.
Боянчылар түгәрәге 2009 елда яңа тормыш ала. Беренчедән укытучы табыла, икенчедән уен коралы. Аны сатып алуда меценат Шәфәгать Тәхәвветдинов ярдәм итә. Бер үк вакытта сыйныфта 10 укучыдан артмый. Учебный инструмент очень хороший. Тулы уен коралы бик яхшы, уку материалын үзләштерү өчен дә, сәхнә өчен дә. Ленар Мусин тагын бер стажлы педагог, ул Әлмәттән килеп йөри, балалар белән алар катлаулырак әсәрләрне ятлыйлар. Яшь музыкантлар авыл сабан туенда чыгыш ясый. Хәзер баянда уйнау усталыгын 12 укучы үзләштерә, ә бу вакыт эчендә түгәрәк 60-ка якын яшь музыкантны чыгарган. Әлмәттә пляж сезоны ачылды. Әлегә шәһәр күлендә генә су коенырга мөмкин. Бассейн ял итүчеләр өчен әзерләнү этабында. Быел 100 шезлонг сатып алынган, косметик ремонт ясалган, су автомат рәвештә чистартылачак, ә куркынычсызлык өчен 14 коткару хезмәткәре җавап бирәчәк. Барлык эшләрдә 5 июньдә тамамланырга тиеш. Бассейнда йөзү түләүле хезмәт. Бер тапкыр керү өчен түләргә яки абонемент сатып алу өчен пляж кассасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лениногорск елы бөтен дөнья матурлык бәйгесендә җиңүче булды. Ул Төркиядә май айында узды. Дөнья күләм бүләк өчен 20 яшьтән 50 яшькә кадәрге 20 катнашучы көрәште. Алар Россия, Болгария, Молдавия, Грузия, Яңа Зеландия һәм башка дәүләтләрдән килгән гүзәл затлар. Альмина Гафарова төп таш иясе булды. Халыкара конкурс финалында Альмина жюри алдында Болгар ханлыгы Тамерлан гаскәрләреннән саклаган каракүз сугышчысы образында чыгыш ясый. Костюмы милли стильдә эшләнгән, аны Казаннан костюмнар буенча рәссам Дмитрий Ряшин ясаган. Ә конкурска әзерләнергә Лениногорск, Казан, Екатеринбург һәм Ростовтан зур креатив команда ярдәм иткән. Шулай гаиләсе һәм хезмәттәшләре дә куәтләп тора. Альмина кияүдә, аның 2 баласы бар. Югары титул иясе белеме буенча икътисадчы, 12 ел нефть компаниясында баш хисапчы булып эшли, 8 ел заводның генераль директоры урынбасары була. Хәзерге вакытта аның мода өлкәсендә үз бизнесы бар. Альмина фикеренчә, матурлыкның сере эчке халәттә. Азнакай районында инде 10 еллардан артык сабанчылар ярышы үткәрелә. Быел да ул зур оешканлык белән узды. Тулырак алдагы сюжетта. Союз Агро ширкәте кырларында узган район ярышында иң тәҗрибәле 13 механизатор катнашты һәм үз тәҗрибәләрен, осталыкларын күрсәттеләр. Район башлыгы Марсель Шайдуллин инде матур традициягә әверелгән кыр батырлары конкурсында катнашучыларны сәламләп һәм рәхмәт сүзләре белән сабанчылар бәйгесен ачты. Иң алдынгы, иң яхшы механизаторларыбыз килгән шушы бәйгегә. Безнең җитәкчеләребез, фермерларыбыз, ветераннарыбыз гомер буе эшләгән килгән шуңа ул традицияләрне biz davam итәбез. Ул бик кирәк. Бүгенге көндә үзебезнең механизаторларыбыз өчен кирәк. Алар аны көтәләр, көтеп алалар, әзерләнәләр, техникасын әзерлиләр, шулай ук сабаннарын әзерлиләр. Алар инде иртәнге 4-тән 5-тән белән килеп, шушы ярышларга килгәннәр. Без бу чараларны үткәрергә тиеш. Район башлыгы тармакта озак еллар эшләгән ветераннарны, юбилярларны һәм туган көннәрен билгеләп үтүче механизаторларны котлап, җылы теләкләрен җиткерде, бүләкләр тапшырды. Сабанчылар 2 категориядә ярыштылар: сөрү һәм туфракны өстән эшкәртү буенча. Сөрү буенча инде без 25 сантиметрга планлаштырабыз. Задание куйдык һәм өстен эшкәртү буенча 18 сантиметрга. Жюри ярышларның барышын катгый бәяләп, җиңүчеләрне билгеләде. Буразналарның тигезлеген, туфрак эшкәртүдә тирәнлекне, хезмәт иминлеге таләпләрен дөрес үтәүне исәпкә алып эш итте. Ярышның төп өлеше тәмамланганнан соң механизаторлар кул көрәше, таяк һәм аркан тартышу кебек күңелле спорт ярышларында көч сынаштылар. Бәйрәмчә рух белән күңел ачып ял иттеләр. Быел игенчеләр арасында беренче урынны Союз Агро җәмгыятеннән Сергей Алешин алды. Туфракны өстән эшкәртү буенча да шул ук Союз Агро җәмгыятеннән җиңүче исеменә механизатор Федор Османдияров лаек булды. Монда шлеймы Союз Агрода 21 ел. Безнең инде спонсорыбыздан шуңа күрә бүләк алырга тиз генә ашыгып. Хәзер район игенчеләре терлекләргә азык әзерләүгә керештеләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.